Sağolasiz muhterem, gaziz kardeşler. Kızlar җитте дип моңсуланма. Кызларда бит безгә матурлык. Күрәсеңме, алтын шәл ябынган һәрбер агач нинди хозурлык. Менә шундый бар кешеләрне илһамландыра, кемнедер моңсу уйларга чумдыра торган алтын көзгә кереп барабыз. Ләкин сез бер дә моңсуланмагыз. Чыннан да шулай, инде көзнең беренче ае төгәлләнергә дә 9-10 көн вакыт калып бара. Алдагы айларда, алдагы көннәребез дә бәрәкәтле, нурлы, матур булсын дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген сезнең кәефегезне манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм без Илдар Кыямов белән Ләйсән Хыснуллины күтәрәчәкбез. Коллекционер ул күңел дәвасын һәр даим эзләүче тынгысыз җан диләр. Һәм бүген 21 сентябрь көнне аның бәйрәмендә таныш коллекционерларыгызны котларга онытмагыз. Мирза Шереметьевларның Юрий сараен 2нче Эрмитаж дип атап йөрткәннәр. 100 бүлмәле утарда дөньяның төрле тарафларыннан кайтартылган салкын һәм утлы корал үрнәкләре сакланылган. Офицер палашыннан алып, крокодил тересеннән ясалган калканнарга кадәр. Үзенчәлекле күргәнмә буенча бергәләп йөреп кайтырбыз. Тәмле булсын сәхифәсендә төп тема кабак. Бүген без аны каймакта пешерергә өйрәнербез. Бүген Россиядә коллекционерлар, ягъни әйбер туплаучылар көне билгеләп үтелә. Әлеге көн 1950 елдан башлап үткәрелә. Дөньяда төрледән-төрле әйберләр җыючылар бик күп. Гиннес рекордлар китабына кергән Америкада яшәүче Нэнси Хоффман кулчатыр тышлыклары җыя икән. Чыннан да безнең җирлектә дә андый коллекционерлар шактый күп. Мәсәлән, җырчы Эмиль Җәләлетдинов самауырлар коллекциясе белән данлыклы иде. Равил Әби Шәрәфиев күренекле актерыбыз кайчандыр ишек тоткалары җыю белән мавыкты. Ә менә безнең мәрхүм хезмәттәшебез Илфат Абдурахманов фил сыннары, статуэткалар җыю белән мавыга иде. Ә менә Италиядә яшәүче Лоренцо Писцини судан бушаган тартмаларга өстенлек бирә. Иләрендә кунак кабул итәргә, утырып ашарга, хәтта йокларга да урыннары юк, ләкин алар әйберләр җыюны дәвам итәләр. Коллекционер күңел дәвасын һәр чак өзми куймый эзләүче җан диләр. Тупланмасын байыткан саен ул үзен бәхетлерәк хис итә. Тәнкә марка җыючылар бездә шик уятмаса, башка төрле предметларга өстенлек бирүчеләр гаҗәпкә сала. Бүген без аларның берничәсе белән танышырбыз. Ә сез иртәгезне сөтле чәй яки кахвәдән башка күз алдына китерә аласызмы? Юктыр мөгаен. Әмма сөт шешәләрен җыючы коллекционер Стив Уиллер бу эчемлекне гомумән яратмый икән. Ул аны балалар асыгы дип атай. Үзе сөтнең шешәләренә битараф түгел, аның тупланмасында 17500-гә якын төрле экземпляр җыелган. Әлбәттә, бу чаклы байлык ир-атның өенә сыймый. Тупланмасы өчен ул махсус сарай төзи. Сөт шешәләре арасында раритетлар 80нче ел урталарында эшләнгәннәр дә бар икән. Бу байлыкны Стив Уилкер 30 ел җыеп барган. Колай каплар җыючы ханым Ива Дартон өен чын мәгънәсендә музейга әверелдергән. Биредә алма дишәр урында юк. Бүген аның коллекциясендә 56700 предмет бар. Иң кадерлеләре 20нче гасыр башына туры килгән савытлар. Ханым бу әйберләрнең барысында бик кадерләп саклый. Коллекцияны күрергә теләүчеләрне өенә чакырып экскурсия үткәрә. Филиппин утрауларында гомер итүче Герберт Чавес бала чактан Супермен турында фильмнарны яратып карый. Бу персонаж белән бәйле сувенирлар җыя. Ә соңыннан гомумән бу образга әверелергә була. Киемнәрен тектерә, берничә пластик операция ясата, зәңгәр төстәге күз линзаларын алып кия. Ә кешелекне коткару турында уйламый да. Әлегә күп санлы ток-шоуларда гына катнаша. Малайлар курчак уйнамый диләр, ә менә үсеп буйга җиткәч, бу курчакларны җыеп табаралар әле. Сингапурда гомер итүче 33 яшьлек Ян Сян 6000 Барби курчагын җыйган. Үзенең тупланмасын кунак бүлмәсе диварларына, гардероб бүлмәсе киштәләренә һәм эш бүлмәсенә урнаштырган. Курчакларны Ян 13 яшеннән үк җыя башлаган. Аның бу сәер хоббиына туганнары, дуслары ияләшкән икән. Тик менә кызлар гына аңлап бетермиләр. Әле дә гаилә төзи алмадым ди ул.
Пол Брокман үшін қадірлі қуршақ оланың хәләл шефеті. Үйләнішкәнләріне 57 елді. Туйдан соң бірінші күннен башлап, Пол хатынына күнде күлмәк бүләк итә. Нәтижеде 57 ел ішінде 55 мең күлмәк алына. Менә сиңа мәхәббәт. Шунысы қызық, барлы күлмәкне дә Ират үзе сайлап ала. Бу бүләкнең яхшы булуында шик уята. Әмма Марго сер бирми, барысында рәхмәт әйтеп кабул итә. Ул аларның һәрберсен киеп карарга да өлгерми. Иң мөһиме игътибар ди ханым. Күптән түгел Мәскәү консерваториясында музыка белгече Сергей Уваровның «Голос миллениалов» дип аталучы китабы тәкъдир ителде. Бу әсәр Россиянең 12 яшь композиторына багышланган. Алар арасында ватандашыбыз Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов та бар. Һәм ул безнең студиябездә кунакта. Хәерле көн, Илмир, исәмез. Хәерле көн, Илмир. Хәерле көннәр. Бу миллениал сүзе нәрсәне аңлата икән, Илмир? Биразны ачыклау кертегез әлеге сүзгә. Кемнәр алар? Төрле буыннарға шундай исемнәр бирелергә кагыйдә бар дип беләм мин. Мәсәлән, кем 80-нче елларда, 90-нчы еллар арасында туган кешеләргә миллениал дип әйтәләр. Мәсәлән, иртәрәк буынның башка исеме, менә хәзерге буынның аның башка исеме, менә минем буын ул миллениал буыны. Шуңа күрә менә шул буындагы булган композиторларга багышланган китап чыкты. Әлеге басмада һәрбер композиторның берешәр партитурасы да бирелгән. Сезнең кайсы әсәрне сайлаганнар? Минем «Солнце, луна, истина» дигән шундый әсәрем бар. Һәм камера ансамбль өчен кайчандыр язылган иде. Һәм менә бу китапның авторына инде ул әсәр бик якын булган. Һәм ул үзе миңа аны тәкъдим итте. Менә бу әсәрнең нотасын бастырсак, ничек син карыйсың диде ул миңа. Һәм мин әйтәм, әлбәттә, бик теләп. Анда тагын кемнәр бар менә әлеге китапта? Андагы авторлар бөтен Россиядән әйтеп була. Анда берничә автор Екатеринбургтан, Санкт-Петербургтан бар инде, һәм әлбәттә инде Мәскәүдән төп авторлар, һәм менә Казаннан мин. Һәм ул ничектер шул Россиядә хезмәт итә торган композиторларның, менә безнең буын композиторларга шундый портретлар ясарга теләгән ул. Һәм менә композиторларның йөзе музыкаль, заманча музыкаль Россия йөзе нинди икән дип менә шундый китап язган. Уку елы да башланып китте бит инде, Илмир, консерваториядә дәресләргә керешкәнсездер. Шәкертләр җыелып беттеме, дәресләр барамы? Дәресләр Аллага шөкер башланды. Безнең алар бит әле килмичә интектерә торган гадәтләре бар. Яшерен батырын түгел. Бар, без әле үзебездә әле укытучыларда әкрен генә тотындык. Ләкин барыбер менә эш инде кайный, концертлар планлаштырыла һәм музыка языла. Иң мөһиме. Сезнең иҗатыгызга килгәндә ниндирәк яңалыкларыгыз бар, тамашачыны кызыксындырган сорау инде менә. Илмир нинди планнар белән, нинди проектлар өстендә эшли икән? Менә бу киләсе айларда мин әзерләнәм үземнең зур концертыма. Декабрь аенда, 17 декабрьдә Ля Примавера оркестры белән, безнең танылган оркестр белән минем беренче шундый иҗат кичәм була алар белән бергәләшеп. Шуңа күрә менә шул концертка мин бик әзерләнәм. Мин бу концертны үземә җыр сәнгатенә түгел, үземнең инструменталь сәнгатемә багышлыйм. Һәм мин бит инде күп еллар театр белән хезмәт итәм. Һәм менә ул музыкалар театрда бит инде бер яңгырашта яңгырый. Мин аларны сәхнәгә айрым күрсәтергә телим. Һәм алар күбесе сәхнәдә беренче тапкыр яңгырый театрдан тыш. Һәм менә шул музыкаларга багышланган була кичә. Илмир, яңадан менә шәкертләргә кайтсак, композитор укыту процессы бер дә җиңел түгелдер ул. Чөнки бит менә һәр кешенең иҗаты үзенчә һәм һәр композитор дөньяны үзенчә күрә. Менә шушы әйберләрне ничектер коррекцияләп, төзәтеп, юл күрсәтеп бару шактый кыендыр дип уйлыйм. Менә кешенең индивидуаль дөньясын җимерергә ярамый бит.
Әлбәттә, менә бик дөрес әйттегез, юл күрсәтү. Минем максатым композиторларга менә төрле юллар күрсәтергә. Менә шулай музыканы язып була, менә шулай. Төрле юнәлешләр. Без шундый заманда яшибез, бездә инде бик музыкаль дөнья бай. Ул милли аһәңдә, ул традицион, ул классика, академик музыка, эстрада, джаз, рок, электрон музыка һәм заманча композиторга ул бер яктан авыр да, чөнки барысына белергә кирәк. Икенче яктан син үзеңә гел юл сайлый аласың һәм менә композиторның эше шул төрле юнәлешләрдән үзеңә бер юл табырга. Ул әлбәттә җиңел түгел һәм кайчан ул җиңел булган? Ул беркайчан да җиңел булмаган үзеңнең йөзеңне табу. Ләкин менә минем максатым композиторларны музыка дөньясы белән таныштыру. Һәм әлбәттә психотерапевт булгандай мин аларга гел әйтеп торам икән, сез булдырасыз, сез музыканы яза аласыз. Чөнки яшь студент килә менә минем берсе дә килеп чыкмады. Бу миңа ошамый. Һәм син менә психотерапевт кебек илһамландырырга, канатландырырга. Әлбәттә, ул менә бик мөһим, чөнки канатны сындырырга ул бик җиңел. Әлбәттә яшь кешегә. Шуңа күрә миңа үземә дә тормышта укытучылар белән ничектер юл гел яхшы иде, юлында шундый шәхесләр очрый иде, алар мине гел канатландыралар иде. Һәм мин дә үз студентларымны шулай илһамландырасыз. Тырышам. Иншалла, рәхмәт. Шуннан да шулай булырга тиештер дип уйлыйм. Илмир, тагын бер сорау бирик әле. Менә тамашачыларны кызыксындырган сорау. Сез үзегез ник җырламыйсыз? Үз кулында бит инде дип әйтәләр. Бу сорауга җавапны безнең социаль челтәрләребездә тыңлый алачакбыз. Шуңа күрә безнең социаль челтәрләргә сылтамаларны күрәсез, аларга язылыгыз һәм әлеге сорауга җавапны күрегез. Без Илмир белән саубуллашабыз. Сезгә иҗади уңышлар, консерваториядә дә, иҗатта да, концертыгызны да уңыш белән башкарырга насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Бездә кунакта Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов иде. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ходай һәр нәрсәне саклый. Рус мурзалары Шереметьевларның нәсел гербында язылган сүзләр бу. Ни гаҗәп, еллар үтү белән бу сүзләрнең хаклыгы раслана бара. Данлыклы нәселнең дәвамчылары калмаса да, аларның Эрмитаж тупланмаларына көндәш булырлык ядкәрләре бүгенге көнгә кадәр сакланылган. Аның берникадәр өлеше белән Казан Кирмә музей туйлыгының туп утары музеенда танышып була. Әлеге тупланма бирегә Түбән Новгород дәүләт тарих архитектура музей туйлыгы фондларыннан китерелә. Предметы, представленные на выставке, поступили в Нижегородский музей в 1923 году. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән экспонатлар Түбән Новгород дәүләт тарих архитектура музей туйлыгына 1923 елда китерелә. Аларны Шереметьевларның Юрьев утарыннан күчерәләр. Бүген морзаларның бу сарае Мари иле территориясендә. Ул туристларның яратып йөри торган урыны. Әмма сарай хәзер буш, бераз интерьер бизәлеше генә калган. Төп байлык Түбән Новгород музеенда. Шунысы мөһим, Шереметьевларның тупланмалары Түбән Новгородтан кала башка бер җирдә дә тәкъдим ителми диярлек. Казанга 100 елга беренче мәртәбә урыныннан кузгатылган ядкәрләр китерелә. Тупланманы Мурза Шереметьевлар нәселеннән булучыларның шәхси әйберләренә һәм коллекция өчен чит илләрдән кайтартылган предметларга бүлеп өйрәнеп була. Они демонстрируют главную семейную традицию Шереметьевых – это военное служение Отечества. Беренче киштәләрдә үк сугыш кораллары тәкъдим ителә. Бу очраклы рәвештә түгел. Мурза Шереметьевлар хәрбиләр нәселе. Тупланманың иң борынгы коралы 1710 елларга туры килә. Бу офицер палашы. Ул Түбән Новгород якларында нәселне башлап җибәрүче генерал-майор Василий Петровичныкы. Коралны заказга Голландиядан кайтарткан. Палашның бер ягында патша Петр Алексеевичка «Виват» дигән язмасы да бар. Палаш кирасирский офицерский образца 1826 года. Әмнә бу палаш 1812 елгы ватан сугышында катнашучы Бородино кырындагы бәрелешләрдә көрәшүче офицер Сергей Васильевичныкы. Ул да хезмәтендә генерал-майор дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Коралын якынча 1826 елда Златоуст каласының тимерчесе Иван Бушуевка ясата. Оста палашны кавалерист бәрелешләре күренешләрен сурәтләп бизи.
Особое место в коллекции, в оружейной коллекции дворян Шереметьевых занимает оружие, которое принадлежало известному военачальнику второй половины XIX века, генералу от инфантерии Михаилу Дмитриевичу Скобелеву. Құрал топламасының айырым бір өліші офицер Михаил Дмитриевич Скобелевқа туры келі. Бу әфәнді Шереметьевлар белән бір туған опасы Ольга аша туганлаша. Юрьев сарайында Скобелевқа хәтта айырым бүлмәдә бүлеп бирелә. Анда ул үзенең сугыш коралларын саклый. Күргәзмәдә Михаил Скобелевның батырлыгы өчен алган бүләге алтын коралы һәм кылычы тәкъдим ителә. Экспозицияда Европа, Азия һәм Африканың төрле илләреннән үз-үзеңне саклау кирәк-яраклары, салкын һәм утлы корал үрнәкләре тәкъдим ителгән. Аларны морзалар үз тупланмаларын байыту өчен хәрби походлары вакытында сәяхәт иткәндә инде махсус агентлар аша заказ биреп кайтарттырганнар. Күргәзмәдә Иран, Һиндстан, Непал сугыш коралларын күргә мөмкин. Экзотик предметлардан Фиджи утрауыннан кайтартылган тәпәч һәм крокодил терисеннән ясалган калканнар. Бу предметларның сарайда ни рәвешле сакланганын без шул чор фотосурәтләреннән карап белә алабыз. Күргәзмәнең йөзек кашы декоратив гамәли сәнгать әсәрләре, ефәк келәмнәр, декоратив панно, готик җиһазлар. Аларның һәр берсендә озаклап күзәтәсе, фоторәсемнәрдән табасы килә. Шереметьевлар нәселенең бай коллекциясе экспонатлары белән сез дә танышыгыз. Күргәзмә Тубутары музеенда ай дәвамында тәкъдим ителәчәк. Гадәттәгечә чәршәмбе көнне матбугат күзәтү белән танышабыз, кайбер басмаларны карабызарбыз. Казан утлары журналының сентябрь саны әдәбият сөючеләрне яңа әсәрләр, кызыклы авторлар белән куандырды. Әлеге сан күренекле шагыйрә Флора Гыйззатуллинаның «Кым бураны» поэмасы белән ачылып китә. Рифа Рахман, Фәүзия Солтан һәм Ландыш Равилова шигырьләре дә кызгы санның бизәкләре булып торалар. Рауль Сабырның «Фәхрине үтереп ташладылар» дип аталган заманча романын укучылар яратып кабул итерләр дип өметләнә редакция хезмәткәрләре. Ул Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан уздырылган әдәби конкурста роман номинациясында 2нче урынны алды. Шулай ук Алмаз Хәмзинең «Кабул итәсезме» дип аталган роман фарсы, Ландыш Әбударованың «Кара каплан» хикәясе, журналист Атлас Гафиятовның көрәшче Раббани Гайфуллинга багышланган «Шуен аю» документаль хикәясе дә укучыларга охшар дип уйлыйбыз. Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясе һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Казан утлары журналы редакциясе бергә киләсе дөресрәге 2022 елда татар телендәге әдәби әсәрләргә мәйдан батырлар өчен дигән конкурс игълан итә. Конкурс бер турда 2022 елның 1 гыйнварыннан 2022 елның 10 декабренә кадәр үткәрелә. Җиңүчеләрне игълан итү һәм бүләкләү 2022 елның 16 декабрендә булачак. Конкурска татар халкының күренекле уллары Сабан туе мәйданнарында батыр калган, халыкара бәйгеләрдә татардан еракларга таныткан чемпион көрәшчеләрнең шәхесенә яңа буын өчен үрнәк булырдай катлаулы һәм кызыклы тормыш юлын, көрәш тарихында аерым урын алып торган вакыйгаларга, хөрмәтле остазлар, тренерларга, милли көрәшебез тарихына багышланган әсәрләр кабул ителә. Ялкын журналының сентябрь санына да күзәтү ясап алыйк. Тышлыкта Россия укучылары хәрәкәте активисты Про 100 проекты җитәкчесе Әдилә Минниярова. Шәхес сәхифәсендә сине шулай ук нәфис гимнастика белән шөгыльләнүче Нурлат кызы Азалия Җәлалова һәм 11нче сыйныфны яңа онлайн мәктәп тәмамлаган Лиана Мөхәммәддинова белән әңгәмәләр көтә. Ул гына мәле десертка танылган рэпер Альберт Нурминский белән интервьюдан өзекләр әзерләгәннәр. Рәхәтләнеп уку, аннары интервью, видео сынада күчә аласың. Ачыш һәм тәҗрибә сәхифәсендә электрон тәмәкеләрнең ни дәрәҗәдә зыянлы булуы, дезинсайт субкультурасының асылы, 9нчы сыйныфтан китүчеләр саны артуының сәбәпләре һәм сериалдагы агулы дуслык мисаллары турында укып булачак. Журналның иң уртасында Бик матур проекты. Бу санда Чуаш милли бизәнү әйберләре ярдәмендә кызгы трендларга туры килгән зәвыклы образлар җыярга өйрәнербез. Шулай ук бу санда Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театр артистларының мәктәп турындагы кызыклы хатирәләре һәм кайсы авылда яшьләрнең ничек кичү турындагы кызыклы язмалар көтә. Кызыклы фән сәхифәсендә безнең тормышыбызны урап алган стресс, аның төрләре һәм чыгу юллары турында фикерләшербез.
Азакта сюрприз, сканворд, кызыклы язмалар укып, ял иткәннән соң біраз башны эшләтеп җибәрсәк тә була. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханә сәхифәсенә рәхим итегез. Студиябызда кунакта Сәхнә журналының баш мөхәррир урынбасары Алсу Габдуллина. Хәерле көн. Исәнмесез, хәерле иртәләр. Алсу, күргәнебезчә, менә өстәлебездә сентябрь, Сәхнә журналының сентябрь саны, әле яңа гына тавадан төшкән дип Булга әйтерсең. тотырга да күңелле, чөнки бик матур мөлаем бер туташ елмаеп тора бирде, әйме. Әлеге санда нәрсәләр бар? Әйе, без менә эстрада белән театр сәнгатен инде журналыбызда урталай бүлеп, үреп барырга тырышабыз. Бу юлы ташлыгыбызны Буа дәүләт драма театры артисткасы Әнисә Сәгыева бизи. Аның матур гына бер истәлекле датасы да бар, чөнки күптән түгел генә Буа җирлегендә, Буа Тәтеш Апас җирлегендә, дөресен генә әйткәндә, матур сәнгать фестивале узды. Апас Тәтеш Буа мәдәни дуга дигән. Шул уңайдан инде безнең журналда менә җитәкчеләребезнең сәламләү сүзләре дә, мәдәният министры, шушы Буа Тәтеш Апас җирлеге җитәкчеләренең дә сүзләре кергән, сәламләү сүзләре. Һәм менә журналның бер ширеге шушы фестивальгә багышланган. Аннары соң инде икенче материалларга киткәндә, бу айда, бу елда, дөресен әйткәндә, 135 ел үткәрелә. Кәрим Тинчурин, татар классигы, драматург, Кәрим Тинчуринның тууына 135 еллыкны үткәрәбез. Шул уңайдан безнең традицион СССР сәхифәсе аңа багышланды бер өлеше. Шулай ук сентябрьдә безнең танылган юмор остасы, конферансье Алмаз Хамзин 75 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Алмаз абый белән әлеге санда аның яшьлек хатирәләре, сәнгать юлындагы авырлыклары һәм дә инде гаилә бәхте турында әңгәмә кырдык. Алгы битләренә күчсәк, журналның Татарстанның халык артисты Илсур Сафин белән әңгәмәндә күрербез. Аннары соң шулай ук юбилейр, аннары соң танылган шагыйрә Шәмсия Җиһангирова, танылган популяр дип әйтик, юмор остасы, татар хатын-кызлар арасында бердән-бер пародия остасы Алсу Фаракшина белән дә әңгәмә тамашачыларыбыз, укучыларыбыз күңеленә хуш килер. Инде алга күчеп әйткәндә, минем яраткан сәхифәләремнең берсе, чөнки ул QR-код белән бирелә. Анда менә Татарстанның халык артисты Асия Галиеваның тере тавышын ишетергә мөмкин. Без аны менә QR-код белән бирәбез, радио язманы QR-кодтан. Бу сәхифәнең кыйммәте шунда, Асия Галиеваның тере тавышын ишетергә мөмкин әлеге QR-код ярдәмендә. Һәм инде тагын бер QR-кодлы иң яраткан укучыларыбызның сәхифәсе, ул да булса караоке. Ул журналыбызның менә артка тышлыгында шундый матур итеп бирелә. Анда Алмаз Мирзаянов белән Зөлфирә Шәйдуллинаның дуэтына кушылып җырларга мөмкин. Мин үзем дә җырларга бик яратам, укучыларыбыз да яратадыр дип ышанам бу сәхифәне, чөнки монда җырчылар үзләренең популяр җырларының караоке версиясын бирәләр һәм рәхәтләнеп шуны йөкләтеп алып кулланырга мөмкин. Алсу, менә тормыш хөкеме дигән мәкаләдә сорау туа, бер ягында чөнки безнең хезмәттәшебез Дәвәни, икенче ягында да Айная Нурлы, нәрсә бәйли икән алар дигән сорау туа карагачта. Гади тамашачы күзлегенә, укучы күзлегенә. Аларның икесендә театр сәнгате бәйли, чөнки алар икесе дә театраль белемле шәхесләр, ләкин тормышлары ике төрле, икегә аерылып китә. Берсе күбрәк гаилә бәхетен сайлый. Икенчесе исә эстрада, театр сәнгате белән бәйли үзенең тормышын. Һәм менә бу әңгәмә ул шундый кызыклы материал, алар анда бер-берсенә күңелләрен ачалар. Нурания апа әйтә, мин ди, менә син танылган актриса булдың ди. Дания апа Нурлыга әйтә. Менә мин ул юлны сайламадым. Мин менә танылган булалар идем. Менә шул ягы үкенечле ди. Дания апа әйтә, алай димә, менә мине телевизордан таныйлар, мине сәхнәдә таныйлар, гаилә ягыннан минем бәхетем шундый булды, китек булды ди. Чөнки Дания апаның язмышын беләбез бит инде, фаҗигале рәвештә кызын югалта. Шул рәвешле менә шул ике танылган шәхеснең бер-берсенә күңел ачып, менә шулай җылашып сөйләшүе. Ихласлылык белән. Ихлас әңгәмә, әйе. Димәк, бу журналны алып һичшиксез укырга, карарга һәм ләззәтләнергә мөмкин дип уйлыйм, чөнки сәнгать, сәхнә ул һәр вакытта да күңелле. Әлбәттә. Кызыклы.
Анарсын тағын бір фырсаттан файдаланып, тағын бір шатлығым белән бүлешәсем килә. Быел сәхнә журналы 20 еллык юбилейын билгеләп үтә. Һәм шул уңайдан 14 ноябрьдә без юбилей концерты үткәрергә планлаштырабыз. Тамашачыларны, яраткан укучыларыбызны шушы концертка чакырып калабыз. Тинчурин театры сәхнәсендә була. Концертта сер итеп кенә әйтәм, безнең тышлыкта чыккан, күп елларда тышлыкта чыккан артистлар, тышлыкта гына түгел, гомумән сәхнә журналы белән тормышлары бәйле булган артистларны күрергә мөмкин. Шуңа күрә көтеп калабыз барыгызны да. Бергәләп сәхнә журналының юбилейын үткәрик. Алайса без алдан ук тәбрикләп куя алабыз юбилей белән. Алдагы көннәрдә дә мәдәниятебезне, сәнгатьне яктыртып барырга насыйп булсын. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, студиябызда кунакта сәхнә журналының баш мөхәррир урынбасары Алсу Габдуллина иде. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Алия Сәлимҗанова иң кызыклы дөнья яңалыкларын барлады. Сочи қаласында гомер итүче Давид Картвелишвили татлы мамык ясап сатканда шоу оештыра. Музыкага бии төрле формада ясалган татлы ризыкларны тамашачыларга өләшә. Давид табибка укыган, ләкин белгечлеге буенча эшләмәгән. Бию номерын иҗат иткәндә поп-музыка короле Майкл Джексон иҗатын карап рухлана икән. Моннан тыш ул рәсем ясау, фотога төшерү белән шөгыльләнә, әвәләп әйберләр ясый. Техниканы яхшы белгәнгә күрә, мамык ясау аппаратына колонкаларны да үзе урнаштырган. Минем тамашаларда берничә буын үсте ди Давид. Аны татлы мамык короле дип йөртәләр. Әлеге номеры белән ул 14 илдә булган. Италиядә талантлар конкурсында да катнашкан. Үз эшемне чын күңелдән яратып башкарам. Тамашачыларга да шатлык өләшәсем килә ди татлы мамык короле. Быел Мәскәү марафонында Россиянең төрле төбәкләреннән, шул исәптән 21 чит илдән 30 меңнән артык кеше катнашкан. Ярышлар Лужники стадионы янында башланып, Новодевичье монастыре яр буеннан, Москва-Сити, Садовый бөҗрасы, Зур театр аша узган. Маршрутның буеннан буена 11 ашату пункты урнаштырылган. Чабышларда катнашучыларның күбесе марафоннарда нәтиҗә өчен түгел, яңа тойгылар кичерер өчен катнаша икән. Не обязательно пробежать на какой-то там. Кешене таң калдырырлык нәтиҗәләр күрсәтү кирәкмидер ул. Иң мөһиме финишта үзеңне әйбәт хис итәргә һәм бурычымны үтәдем дигән фикер белән өйгә кайтып китүдер мөгаен. Быелгы марафонның җиңүчесе Искәндәр Ядгәров. Дистанцияны 2 сәгать 14 минут 37 секунд эчендә үткән. 2019 елда Искәндәр әлеге марафонда беренчелекне алган булган инде. Мәскәү марафоны 2013 елдан бирле үткәрелә. 10 чакрым йөгереп узар өчен биредә профессиональ спортчылар, һәвәскәрләр быелдан башлап балалар да катнаша ала. Узган тапшыруларыбызның берсендә без сезгә Балык Бистәсе районының Ямаш авылы тарихы турында сөйләгән идек. Әлеге авыл район үзәгеннән 35 чакрым ераклыкта урнашкан. Авыл үзәгеннән Чыршы елгасы ага. Чишмәләргә дә әлеге авыл бик бай. Авылны хезмәт сөюче уңган тырыш халкы таныта. Безнең хәбәрчеләребез дә Ямаш авылында яшәүче Мөбарәк Шиннарда кунакта булып кайтты. Көн җиттеме, Бәдәмшә абыйның мастерскойында пышкы балта төрле станок тавышы тынып тормый. Ямаш авылының балта стасы ул. Бу сәләт аңа әтисеннән күчкән. Укуны бетергәч тә мин монда авылда мастерскойда эшләдем. Анда чаналар, арбалар, тәгәрмәчләр, үндәйләр, эшләр. Анда улатта гел кул белән инде. Станоклар жуй. Станоклар айырма-айырмадылар, конечно. Рисмус та бар, циркуль да бар. Таканы да бар аның. Ана кичә торган бар инде, угыллар, планклар кавырга. Бәдәмшә абый 33 ел район үзәге Балык Бистәсендә яши, агач эше мастерскойында эшли. Районда ул салган йортларны санап бетергесез. Бригада белән һәр елны 3-4 йорт сала идек дип искә ала ул. Үзе өчен дә берничә тапкыр нигез кура. Ямаш авылындагы бу йортны ул лаеклы ялга чыккач 2016 елда төзи башлый. 33 ел районда тордым мин. Каршы булды минем 2006да. Безнең. Аннары менә бу минем бажайның хатыны инде ул. Алар туганнар, апалы сеңелләр. Ул да үлде дә, без анда бергә тора башладык. 2008дә. 12 елда монда кайттык та инде. Монда җимерелеп беткән иде. План төзек кирнәп отырабыз. Менә шуга каршы килмәдем инде, кайтабыз диде. Андагы җорт инде
кішкене қызға қалды. Ол бош қалмады. Міне алла шунда тұра хәзер. Аллаға шүкір. Исән сау яшәсеннәр, алар да барсы да исән сау яшәсен. Балаларыбыз исән сау болсын, исәп хәсрәтләр күрмәйек, җаннар тыныч болсын, җаннар имин болсын, сау сәламәт булыйк. Алар икесе дә Ямаш авылыннан. Бу нигез Асия апаныкы. Ике пенсионерның авылга кайтып йорт сала башлавы башта авылдашларда аптырау тудыра. Нигә азапланасың диючеләр дә күп була. Ләкин Бәдәмшә абый эш миңа энергия бирә. Йорттагы бар нәрсә аның үз кулы белән эшләнгән. Элеккеге йортны ана Харшык белән әйтәм, аплар җитте башта блоктан. Шунда аста калды инде ул. Без сүтмәдек. Подвал булып калачак. Шуның өчен менә бу ас ни салдык инде. Менә монда тау шикелле. Бу салынган балчык менә бишек алынды. Шуңа һәр буларга таба тигез. Элек монда гел тау. Моның җире шундый. Теге яктан бик бийгән. Бу яктан тәбәнә күренә. Бәдәмшә агай ишле гаиләдән 7 бер туганы бар. Бүген Асия апа белән икесенә 11 онык сөяләр. Барсы да шушында кайталар. Туганнарыбыз күп, туганнар кайта. Күп без хәзер курыгым күп. Исән сау булыйк, шуларны каршы алыйк, шуларга кунакка барабыз, алар чакыра, безгә кайталар, без чакырабыз, бергә җыелышабыз. Бик күп без хәзер Аллага шөкер дус булып, тату булып яшик, тату булдык, дус булдык багышы менә моннарда шулай булыйк даим. Көзге урман ул сандык кебек, эчкәрәк кергән саен тагын да матуррак, һавасы чиста, саф. Инде аның төсләрен күзәтсәң, андагы төсләр байлыгы ул һичшиксез күңелгә дә, йөрәккә дә ял һәм илһам бирә торган чыганак. Кайбер чыганакларда алдагы көннәрдә 27 градуска кадәр җылыта диләр. Кайбер кешеләр куркыта, бик каты кисәк суытачак икән дип. Әбиләр шуагы булыр микән? Монысын бары тик Аллаһ Субхана ва Тәгалә генә белә, хәтта синоптиклар да түгел. Ләкин без хәзер синоптиклар фаразына күз салабыз. Алар безгә тулырак мәгълүмат бирәләр. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда тотрыксыз һава торышы саклана. Киләсе минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр 22 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш түбән Кама яршаллы Алабугада урыны белән яңгырлар 19 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы, уртача 20 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава 17 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшемнәр көтелми 16 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук аязучан болытлы һава урыны белән яңгыр 21 градуска кадәр. Пәнҗешәмбе явым-төшемнәр көтелми. Җылы һава массалары үтеп керәчәк дип фаразлана. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, уртача 17 градус. Җил төньяк-көнчыгыштан, атмосфера басымы терекемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 71%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Дондагы Ростов шәһәрендә Ростов өлкәсенең татар мәдәни үзәген ачу тантанасы булды. Хәзерге вакытта Ростов өлкәсендә 14 меңгә якын татар яши, ләкин 20 елга якын оешманың үз бинасы булмаган. Башка төбәкләрдәге милләттәшләребезнең тормышы хакында сөйләү өчен сүз Ләйсән Гайнуллинага бирелә. Рәхим итегез.
Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикада һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ул республикабызның Чүпрәле районында туа, Ульяновск шәһәрендә яши һәм эшли, ә гомере туган якларыннан еракта, Таулы Кавказда 32 яшендә өзелә. Сүзебез мына 22 ел элек Чечняда һәлак булган Батырлык ордены кавалеры Илмаз Нуруддинов турында. Чүпрәле районы администрациясе Ульяновск татар автономиясе белән берлектә Батыр якташлары истәлегенә мемориаль такта урнаштырды. Теманы Рәмис Сафин дәвам итәр. Моннан берничә ел элек Чүпрәле районы җитәкчелеге хәрби хәрәкәтләр вакытында батырларча һәлак булган якташларның исемнәрен мәңгеләштерү һәм алар яшәгән йортларга яисә алар эшләгән биналарга истәлек такталары кую буенча киң планлы эш башлап җибәргән. Якташларыбыз каягына яшәмәсәләр дә, каягына алар хезмәткә алмасалардан да без аларны һәрвакыт истә тотырга тырышабыз. Һәм инде менә шулай итеп шундый чараларны үткәреп, менә шуларның мәңгеләштерү чараларын үткәрәләр. 8 такта безнең Чүпрәле районы һәлак булган егетләргә куелды. 2 такта, икенче такта Ульян өлкәсенә куела инде. Беренче такта куелды Нагаткинага, Нагаткин Чилна районына. Бу инде менә 10-нчысы Ульян шәһәренә Нурдинов Илмазка. Илмаз Чүпрәле районының Татар Шатырашаны авылында туып үсә. 18 яшендә Ульяновскига килеп гаига эшкә урнаша. Армиягә чаклы ул дусты Альберт белән тәтештә укый. Армиянан очрашып тора иде инде, ул менә Гаида эшләгәндә инде һәр вакыт юлда бит инде туктап сөйләшә идек. Аны мәрхәмәтле, яхшы, һәр вакыт кешегә ярдәм итүче кеше итеп беләбез. Аны барда эштә дә ярата иделәр. Авылда балалар, дуслар, классташлары бик тә ярата иде. Илмаз 4 балалы гаиләдә үсә. 22 ел үтсә дә ала абыйсы Ринат Илмазның вафатына әле дә күңел ышанмый. Үлеме алдыннан начар төш күрдем ди. Дөресен әйткәндә төш керде, мин сразу сиздем. Әтәйне пешдем. Баш кешегә диде, катып бара. Мин үлгәнне белмәдем, мәдәм точно яраланган бу. Киңгеле сизгән кебек. Сау вакытта да авылга күмерсез, әтәйнең күмерсез дип сөйләйде. Бу киңгеле сизгән кебек. Шулай күрә, көмелү белән авылда әтисе белән исәнда. Илмазның улы гына түгел, аның кул астында үскән туганнары да бүген аның кебек хәрби формада, полициядә хезмәт итәләр. Тоже пошел вот в полицию работать. После армии решил сразу пойти в органы. Абитка катайды да, автоматларын алып катайды. Абибизни күркәтайды имештер. Карагыз абыйгыз сезне торша, ярамыйанда кирегә. Вот висанардан бик күргәйдик. Потому что полицейский булгандыр инде, как беләм, шулай да. Бик абый веселый иде, постоянно без белән уйнайды, мунсалар китә. Кеше үзеннән соң нинди дә булса якты эз, изге эшләр калдырса, шагыйрь язганча, халык аның каберенә изне суытмас. Илмаз шуларның берсе. Томскида быел тагын бер фонтанга артты. Аның авторы татар бистәсендә яшәүче, танылган коллекциялар туплаучы Идрис Мөхәддинов. Яңа фонтанны ясаганда нинди үзенчәлекле дизайн улап табылган, кем илһамландырган? Хезмәттәшләребез репортажында. Татар бистәсендә урнашкан Яушта урамының үз горурлыгы бар хәзер. Коллекционер Идрис Мөхәддинов яшәгән 44нче йорт каршында тора гадәти булмаган экспонат. Аны оста үз куллары белән ясаган. Хәер, аны якыннан белүче моңа аптырамый да, фантазиясын уйнатырлык байлыгы җитәрлек аның. Җыелган әйберләре берничә гараж тулы. Думаю, дай берег почищу. Пошел тяпочка, хоп-хоп, оба на пистолет. Ё-моё, мечта сбылась. Күп еллар инде Идрис Мөхәддинов иске машиналарны төзекләндерә, дагалар, самавыр һәм борынгы сандыкларны җыя. Оста сүзләре буенча, ачык һавадагы импровизацияләнгән музейда фонтан композициясын ул берничә көндә булдырган. Фонтанны рәсми ачыр вакыт җиткәнче Идрис чарага килүчеләрнең күңелен ачты. Алар арасында музей хуҗасының күршеләре, Томскның мэр каршында хатын-кызларның координация советы вәкилләре, борынгылыкны яратучылар һәм күп санлы булачагы. Чем больше людей, которые думают о нас, Ул бала чактан тарихи калдыклар җыя, алар аның кулына үзләре килә. Без бер мәктәптә укыдык. Ул хәтта армиядә хезмәт иткәндә дә төрле истәлекләр тапкан. Борынгы әйберләр юкка чыгып бара. Ярый әле Идрис кебек кешеләр бар. Һәм менә фонтан ачылуын көтеп алынган рәсми мизгеле килеп җитте.
Идрис үзенең монументын шәһәрне төзекләндерү өчен күп эш башкарган һәм берничә фонтан ачкан элеккеге мэрга багышлаган. Монысы символик мәгънәгә ия. Бу фонтан инде иске тәгәрмәчтән ясадым. Основание фонтана теге бутовый камень. Шу Тошварда Максим Горькийда торган иде двухэтажный йорт. Ошуны иеп кучага иде. То күршеләр берәбиләр тошыды ул Тошварны, икенчеләр газон ясадылар. Мина бераз гына калды. Ну, мина итте Аллага шөкер. И шо иске тәгәрмәчтән ясадым. Өстенә люстра куйдым. Әйбәт люстра тегенде Сваровский, кем аны белә. Сваровскийга әйтсеннәр, мина бүләк китерсен. Ну, харинде бөтен татар белә ул Сваровский, кем диеп. Күп кенә халыкларның мәдәниятендә су начарлыкны юкка чыгаручы символ. Бу идея яңа фонтанның нигезенә салынган. Әлеге чарада элеккеге мэрның кызы да катнашты һәм бүләккә бәясен бирде. Ну, он, конечно, очень... Томск халкының булай хөрмәт иткәннәре өчен әти бик шат. Ул аларга бик рәхмәтле. Мондый символлы бүләк бар начарлыкларында юып төшерергә тиеш. Идрис тарихка китеп барган истәлекләрне эзләргә, табарга һәм аларның матурлыгын кешеләргә җиткерергә омтылып яши. Ә яңа вакыт иске әйберләрне аңа туры килгән мәгънәләр белән тулыландыра. Так вы еще газ не включили, вы еще не подняли. Это машина Гарри Поттера сейчас взлетит и полетит. Авыл көне һәр кем өчен бәйрәм. Быел Башкортстанның Кушнаренко районы Байталлы авылы барлыкка килүенә 315 ел. Милләттәшләребез күпләп яшәгән әлеге авылда ел сайын диярлек халык өчен махсус бәйрәмнәр оештырыла. Күркәм гадәткә әверелгән чарага авылдашлар, ерак җирләрдә яшәүче якташлар, татар оешмалары әгъзалары, популяр артистлар катнашкан. Байталлылар белән якыннанрак хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышып кайтты. Талларга бай әлеге гүзәл җиргә татарлар 3 гасыр элек килеп утырган дигән мәгълүмат бар. Бәлки шуңадыр да милләттәшләребез бу матур авылга Байталлы дигән исем бирә. Шул ук вакытта тарихчыларның үз версиялары бар. Алар исемне хәтта ерак Одесса белән бәйли. Монда килгәннәр менә иң беренче кешеләр и аларның булган Байтал ат. Ул ат баткан болотага. Шуннан соң и шушының исеме белән авылга исем бирелгән дигән нәрсә бар. Бер 4-5 ел элек Одесса өлкәсендә Байталлы авылы бар. Мен интернеттан шунда краеведлар белән элемтегә чыктым да. Шуннан соң сорыйм. Мен әйтәм, сезнең авылның, мен әйтәм, исеме каян килеп чыккан димән. Булар әйтәләр, менә легенда шундый бар ди. Менә булган биде Байтал дигән ди. Ат булган ди, шул баты белгән ди шуны. Сабантуй чоры күптән узса да, Байталлыларның бәйрәмнәр өчен тәгаенләнгән мәйданы еш гөрли. Халык башта шәһәргә агылыр ди, аннан соң авылга агылыр ди. Менә шул период җитәр дип уйлыйбыз әле, чөнки авылда яшәү күркәм бит инде, матур бит инде. Менә шундый күркәм җирләрдә Сабантуй үткән Уфада шәһәрләрдә мөмкин мисал инде. Мөмкин түгел бит инде. Шуңа күрә яшьләр менә күрәләр шушы бәйрәмне, күрәләр. Алар бик ошый бит. Ошамаса кайтмаслар, елда кайталар. Берничә мәйданчыкка бүленгән яланда һәркем үзенә кызыклы шөгыль тапты. Диспансеризациянең беренче, икенче этабы бар. Һәр вакыт аны үтеп бетәргә кирәк, сезгә бит инде СМСларда җибәргәннәрдер. Байталлы авылы кызы. Бүгенге көндә Уфа табибасы Гөлназ Хөсәенова исә үзенчәлекле медицина почмагы әзерләгән. Биредә тукталган һәркем сәламәтлеген тикшереп, яшь белгечтән файдалы киңәшләр ишетә алды. Менә күреп торам мин табиб буларак, артык веслы кешеләрне, йөзләре кызарган кешеләрне күрәм, кан басымнары күреп торам, андый кешеләр күзгә тиз чалыналар. Аларның күбесе белми дә бит. Үзләренең сәламәтлеге менә кокшаганын белми дә. Инсульт, инфарктларга китерә менә шундый кан басымының зур булуы, холестеринның зур булуы. Һәм бүген мин бәйрәмдә тагын да бер кат шуны искә төшерәсем килде. Яшәсен урман кырлар, күктә тургай сайрасын, гөл чәчәкләргә күмелсен. Гел яшәсен Байталлым! Бәйрәм мәйданында шулай ук кул эшләре күргәзмәләре, төрле милли уеннар оештырылды. Чара 20-га үрелеп барды. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Хәзер без сезне Аксубай районы Яңа Узи авылына сәяхәткә чакырабыз. Әлеге авыл район үзәгеннән 19 чакрым ераклыкта, Селчә елгасы буенда урнашкан. Әлеге авылдан төбәк тарихын өйрәнүче Бертуган Захретдиновлар, шулай ук язучы Кашаф Үзиле, журналист, җәмәгать эшлеклесе Роза Туфитулова чыккан. Габдулла абзый 1905 елгы Япон сугышында катнаша. Ниндидер юллар белән Монголиягә дә барып чыга һәм шунда бик шибәр бер ат алып кайта. Әлеге атны ул Нурлат станциясенә кадәр товар вагонында алып кайта. Һәм 1935-37 елларда әлеге бик шәп ат үзенең яхшы чабышкы булуы белән тирә-юньдә дан казана. Әнә шулай үзи карасы бөтен җиргә данлыклы була дип яза Вахит абый Салихҗан үзенең үзи карасы дигән китабында. Синдә генә тулы бәхетем минем, үз илем минем, үз өем. Мин бер балаң, туфрагыңда үскән. Рәхмәт сиңа, газиз үзием. Бу сүзләр Аксубай районы Яңа Үзи авылында туып үскән һәрбер кешенең күңелендә. Әлеге якларның табигате гаҗәеп матур, ә халкы киң күңелле һәм бик кунакчыл икән. Үзи халкы авыл исеменең килеп чыгуын менә булай бәян итә. Үз илем, ягъни үз өем. Күпме җылылык һәм горурлык хисе сыйган бу исемгә. Авылның тарихы нидән гыйбарәт соң? Болгар шәһәрләре тармар ителгәннән соң инде андагы яшәүче халык акрынлап безнең якларга күчеп килә башлаган дигән легенда бар. Һәм инде менә шушы легенда нигезендә шушы Болгарда яшәгән һөнәрче Киси бабай дигән бабай менә безнең шушы матур табигатьле урынга килеп урнаша. 8-нче гасырның башларында безнең авылга татарлар яшәгән урынга килеп урнашалар чуаш милләте. Алар инде менә Селчәбезнең теге ягына бер урам булып урнашалар. Әмма 1924 елларда ниндидер сәбәп аркасында бу ике милләт арасында инде гауга килеп чыкканнан соң чуаш халкы безнең авылдан менә күрше авылларга Беловка, Алексеевка һәм Федоровка дигән авылларга күчеп китәләр дә ул авылларга нигез салалар. Чуашлардан Макар чишмәсе кала. Ул әле дә үз орнында. Аны 1990 елда Юнус һәм Илгизәр Хәмидуллиннар гаиләсе яңарта, төзекләндерә. Авылда тагын бер чишмә бар, аны Селчә елгасы аша Идиятуллин Фидаил чыгара. Монда аны Болын чишмәсе дип атыйлар. Бу менә ул һәйкәл инде безнең Бөек Ватан сугышы елларында фронтларда батырлар чәкәлек булган авылдашларыбыз хөрмәтенә салынган. Безнең авылдан инде 200-дән артык кеше фронтка киткән һәм шуларның инде 100-дән артык инде янәдән туган якларыбызга әйләнеп кайтмаган. 1961 елда төзелгән иске агач мәктәп 2007 елга кадәр эшли. Мәктәп бинасы бик нык искерә, ә яңасын салырга мөмкинлек булмый. Элекеге мәктәп директоры Альбина Захретдинова тырышлыгы белән бинаны аз комплектлы мәктәпкә яраклаштырып төзекләндерәләр. Бүгенге көндә мәктәп көн кадагына туры китерерлек итеп оптимизацияләштерелде. Биредә төп мәктәп балалар бакчасы белән бергә эшләп килә. Кушыларыбыз төрле конкурсларда, район һәм республика күләмендә үткәрелгән олимпиадаларда, бәйгеләрдә актив катнашып, җиңүләр, призлы урыннар яулыйлар. Без инде моңа шиксез шатбыз. Менә шушы татар авылларындагы татар мәктәпләре ябылмасын иде дигән теләктә калабыз. Сүз уңаеннан Әхмәдулла һәм Альбина Захретдиновлар бик эчтәлекле авыл тарихына багышланган китап иҗат итәләр, ә аны дөньяга чыгаруга авылдашлар булыша. Монда авылның бүгенгесеннән алып, борынгы елларга кадәр барып тоташкан чыганаклар саклана. Яңа Үзи авылында музей эшләп килә. Ул музейда 2 бүлмә. Беренче бүлмәсе безнең якташ язучыбыз Газиз Кашаповка багышланган. Ә икенче бүлмәдә туган якны өйрәнүгә багышланган экспозициялар урнашкан. Аларның бер өлеше җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Әйдәгез әле авыл йортының күренешендә барлык. Авыл туташлары һәм ханымнары чиккән сөлгеләр, кием салымнар, мендәрләр, сырмалар, тагын бик күп истәлекләр бар. Алар барысын да кадерләп саклый. Тарихи мәчетебезнең күргәзмәсе куелган һәм макеты. Аны үзебезнең авылдашыбыз ясап бирде. Менә бу безнең инде 100 еллык мәчетебез безнең мәхәллә. Аны бабайлар саклап калганнар, манарасында кистермәгәннәр.
Иген сала башлагач та колхозга картлар җыелып, амбар тизеп биргәннәр. Мәчетне саклап калу өчен. Ол халкы мәчеткә бик бер һәр бәйрәмне үткәрәбез. Мәчеттә 5 тапкыр азан итәләр, 5 тапкыр намаз укыла. Һәр бер бәйрәмнәрне зурлап үткәрәбез. Алда яшьтәге апалар, абыйлар дин турында инде din turunda bütün нәрсәнең сораулары бар. Яңа җавап бирәбез. Яңа Үзи авылы халкы динне, гырыф-гадәтләрне хөрмәт итә. Балалар да дин дәресләренә бик яратып йөри. 2006 елда авылда яңа мәчет ачыла. Бүген инде 2 мәчет тә бик матур итеп эшләп килә. Яңа Үзи авылы янында Хуҗалар тавы дигән изге урын да бар. Алар монда зурлап курбан чалалар, йоласына туры китереп ашлар үткәрәләр. Бар нәрсәдән кадерлерәк миңа туып үскән җирем үз өем. Кайтмам диеп чыгып китәмен дә, кабат кайтам сиңа үз өем. Безнең авыл мәдәни чараларга бик бай дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә һәр бер бәйрәм, зур бәйрәм, кичкенә бәйрәмме барысы да димәк инде үткәреп, матур иттереп, үзенчәлек иттереп үткәрергә тырышабыз. Дөрестән дә авыл халкы бик актив, безнең җырга, сәнгатькә, шигърияткә гомумән ул яктан димәк бөтен халык белән берлектә эшлибез. Яңа Үзи авылында 130 йорт бүгенге көндә бар. Һәм дә инде 300 кешедән артык кешебез яши. 98 елларда инде безнең колхозлар бетү сәбәпле менә шушы вакытлардан соң һәрберсе үз хезмәте белән хезмәт итә башлады. Кем нәрсәгә хирас, шуның белән. Кем терлек тота, кемнәр казлар үрчетә. Нәрсә әйтсәк тә авылда эш бар. Әгәр дә инде эшле кешенең аның табыны да мул була, һәм эше дә бар. Семьясы да тату, нык тормыш белән яшәп яталар. Борынгы гадәтләрен саклый алган халыкта гына шундый үҗәтлек, җир суга хөрмәт була торгандыр дип әйтеп калдырган классик әдибебез Туфан ага Миңнуллин. Һәм бу сүзләр белән килешмичә булмый, бу чыннан да алтын сүзләр. Тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. 21 сентябрь Альцгеймер авыруына каршы көрәш көне. Шул уңайдан безнең студиябызда кунакта табиб-невролог, Татарстанның атказанган табибы Марат Сайхунов. Хәерле көн исәнсез. Марат Вәлиуллович, менә әйтегез әле, Альцгеймер авыруы ул ниндирәк авыру? Билгеле булганча, ул менә 50 яше узган кешеләрдә барлыкка килә. Бу дөресме? Әлбәттә, беренче чиратта мин әйтеп китердем бу авыруның актуальлыгын. Дөньяда үлүгә сәбәп була торган авырулар арасында Альцгеймер авыруы 3-4 урынны алып тора. Бу әйтеп киткәнчә дөньяда безнең илдә бераз статистика икенчерәк, мин аның турында әйтеп китермен. Россиядә менә санаулар буенча 2 миллионга якын кеше авырый бүгенге көндә бу авыру белән. Ләкин бу санны 2-гә, бәлкем 3-гә тапкырлары кирәк. Ни өчен? Чөнки безнең авырулар күбесе табибка бармыйлар, бармаучыларны учетка алмыйлар. Һәм бу үлүгә китә торган сәбәп булып та саналмый безнең Россиядә. Вот авыруга килгәндә, сез әйтеп киткәнчә менә 50 яшьлек кешеләрдә авыруга мөмкин, 40 яшьлектә. Ләкин бу рушеткән исключение күбрәк. Бу авыруга мөхтәр булалар. Өлкән яшьтәге кешеләр күбрәк. 60-65 яшьтән соң яшьлек статистиканы алсак, 60-тан 80-гә кадәр кешеләр арасында 20% авырта бу авыру белән, 80 яшьтән аларак кешеләр арасында 40%-тан артык кешеләр авырталар. Менә бу авыруның төп билгеләре нинди? Аларны ничек белеп алырга мөмкинме? Менә беренче билгесе, әлбәттә, бу хәтер кешенең начарлана башлый. Монда әйтеп китәргә кирәк, хәтер начарлану, ул авыру билгесе түгел. Чөнки хәтер алгайган барган сайын безнең начарлана, кызганча каршы яшәгәндә кебек түгел. Шуның өчен беренче билгеләр барлыкка килгәндә әйтергә кыен. Табиб карашты, бу Альцгеймер авыруы яки бу картлык физиологик күренешме? Менә бу очрактан һаман әйтеп китәм, миңа бик шый бер психиатрның әйткән сүзе. Әле ачкычны кая куйганны оныткан, әле бу Альцгеймер авыруы дигән сүз түгел. Әгәр шушы ачкычны кулга тотып, аның белән нишләргә икән белмәсәгез, менә бу вакытта инде бу мөрәҗәгать итәргә кирәк. Җитди сәбәп булып тора.
Әмне туганнарда беренче билгеләрен күреп алу белән кеше нишләргә тиеш, кая мөрәҗәгать итәргә тиеш? Менә кыскача әйтеп китәр идем, менә әйткәнчә хәтер югала. Әгәр бу кешенең картлык белән килгән физиологик күренеш икән, кеше хәтерен әйберне антса да, менә мәсәлән, ачкычны кая куйган, әлеге дә баягы анта икән, ул аны искә төшерә ала. Кич белән кайттым, монда бардым, тегендә шишендем, монда бардым дип, шулай этап буенча үзенең дә башында шулай фикер йөртеп, ул аны искә төшерә ала. Шулай кешенең исемен антса да, бу кемәл дип, ул сырын искә төшерә бу кешенең. Менә Альцгеймер белән авырып торган кеше, бу инде берничек тә моны искә төшерә алмый. Икенче момент, кешенең гомер буе булган эшли торган навык дип әйтәбез без медицина телендә. Шушы навыкларны ул жоғалтмай, ул гомер буе тыкмач баскан икән, ул тыкмач басуны антмай, уларны әкенрәк басар, кисергә мөмкин, мәсәлән, уларны может алайыктагы нәзик кисмәскә мөмкин, ләкин ул антмай, ул кисә белә, яшәгәндә белгән нәрсәне антмай. Күрәсең, ул рефлекс дәрәҗәсендә бар. Әйе, ул рефлекс дәрәҗәсендә. Менә бу Альцгеймер белән авырып торган кешеләрнең бу бөтен менә ниләр, связьләр, нейроннарда булган связьләр, алай югалар. Икесе гомер буе эшләгән, бер үк төр нәрсәне эшләгән әйберне булса да, 50 жыл буе эшли икән, 60 жыл буе, ул бу навыкларын анта башлый, ул эшли белми. Ашыга пешерүне анта, ул качан итне саларга, качан бәрәңген саларга, мәсәлән. Тора бара инде ул жогалты кеше үзенең танышларында нәрсән танымый башларга мөмкин. Менә бу Альцгеймер авыруын булдырмауның кисәтүнең ниндидер билгеле ысуллары, әмәлләре бармы? Иә, бүгінгі көнне әйтеп китәр идем, безнең 100% дәвалый торган дарулар юк. Бар дарулар, бар әкренәйтәләр шушы авыруның барышын. Күпкә дә кайберләр әкренәйтергә мөмкин, ләкин 100% кире хәлгә китерә торган бундай методлар бүгенге көнне юк. Профилактика килгәндә әйтеп китәргә кирәк, күп сөйләйбез инде. Сәламәт яшәү рәвеше, менә бу мөһим, Альцгеймер авыруында, инсульт белән инфарктка гына түгел. Менә әйтсәк, элементарны кешенең без әйтәбез, җиргә кирәк, физик актив булырга кирәк дип. Кеше әгәр элементарны урамда җири икән, бу очракта да без 10%-ка баш миендә кан җирешен күбәйтәбез. Димәк, баш миендә кан җирише күбәйтсә, демек, баш безнең яхшырак эшли, андагы нейроннар безнең әле эшләү сәләтен югалтмыйлар. Безнең организм биологик орган буларак, әгәр безнең берәр орган эшләми икән, ул довольствиедән безне отключать итеп, шуның шикелле безнең организмда үлмәс өчен генә биреп тора матдәләрне кан җирешендә. Әгәр эшли икән, ул анага тулысынча артыгын да бирергә мөмкин. Мен авыруларга яратам шундай мисаллар китерергә. Спортсменнар бит гомер буе тренировка ясыйлар, аларның мускуллары үсә, формада тора. Тренировка бетерә икән, аларның мускуллары кире әйләнеп кайтырга да мөмкин, озаграк эшләмәсәң. Баш миедә безнең шушы мускуллар кебек аны эшләтеп торсаң, ул эшләй. Әгәр эшләтмәсәң икән, ул кирәкмәй. Менә шулардан чыгып әйтергә була. Кешеләр, яшьтәге кешеләр күбрәк, менә пенсия чыккач, кешеләр кызыксынмый башлыйлар. Менә бирәктә бу интеллектуаль эштә булган кешеләр, журнал укымыйлар, газет укымыйлар. Мин үземнекен укыдым, инде эшләдем дигән булып. Кайберләрнең менә бар шундый мисаллар. Тормыш иптәшләре әйтә, син гомер буе эшләдең, давай телевизор карама, компьютерны кабызма. Алар менә 1-2 елда шундый бик тискәре уже хәлгә килеп кайтырга мөмкин. Шуның өчен мин бүтән кешегә әйтәм, телевизор караучыларга да мөрәҗәгать итәм. Пенсия чыккач та эшләмәсәгез дә, шушы информация белән кызыксыныгыз, газет укыгыз, китап укыгыз, кроссвордлар чишегез, шигырьләр өйрәнегез, дыгалар, телләр, музыка белән шөгыльләнегез. Булган менә әгәр уйный беләсез икән, уйнагыз, яңа көйләр өйрәнегез, уйный белә торган кешеләр. Булар бөтенесе дә баш миенә бик файдалы. Әйтергә кирәк, менә төрле яктан булырга тиеш. Бер генә түгел. Әйтерлек артистлар гомер буе шигырь өйрәнгәннәр, алар өйрәнер. Бу баш өчен түгел, бик яхшы нәрсә түгел. Ул бер генә нейроннар, бер генә юлдан безнең активация үтә. Шуның өчен төрле яктан кирәк активация сара. Шунда баш без күп җиллар сәламәт булырга мөмкин. Шулай әлеге авыру менә нәселдән күчәме? Ул теге баш миен һаман эшләтеп тормасаң барлыкка киләме? Бүгенге көнне төрле теориялар бар. Аларның берсендә теге 100% тигәл дип әйтеп булмый. Шул чактан бар геннар безнең
Әлбәттә, әгәр нәселдә мондый авырулар була икән, бу чакта бигрәк игътибар бирә кирәк кешеләргә. Беренче билгеләре булгач ук табибка барып, безнең менә мин эшлим МКДЦ дигән шифаханәдә, безнең уже 10 ел бардыр, 10 ел буладыр. Эшләп килә хәтер кабинеты, кабинет памяти дигән. Анда барып язылырга мөмкин, направление кирәкми. Вот анда безнең врачлар эшләй. Аларның шундай тестлар бар, специальный шундай. Алар шулардан карап уже предварительно интерья могытлар билергә бу кайсы җылдан бара бу физиологик картаюмы или беренче билгеләре мөмкин Альцгеймер авыруына ошаган микән дип. Авыру бар икән беренче билгеләре, алар учет калып күзәтәләр. Кирәк булса, дарулар биреп дәвалыйлар. Беренче иртәрәк башласаң, яхшы нәтиҗәсе әйбәтрәк була дәваланың. Марат әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Беребезне дә Ходай Тәгалә камил зиһен, мөкәммәл акылдан айырмасын. Уңышлар эшегездә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт ясым. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, безнең студиябызда кунакта табиб-невролог Марат Сәйхунов иде. Без тапшыруыбызны дөнья яңалыклары белән дәвам итәбез. Сочи қаласында гомер итүче Давид Картвелишвили татлы мамык ясап сатканда шоу оештыра. Музыкага бии төрле формада ясалган татлы ризыкларны тамашачыларга өләшә. Давид табибка укыган, ләкин белгечлеге буенча эшләмәгән. Бию номерын иҗат иткәндә поп-музыка короле Майкл Джексон иҗатын карап рухлана икән. Моннан тыш ул рәсем ясау, фотога төшерү белән шөгыльләнә, әвәләп әйберләр ясый. Техниканы яхшы белгәнгә күрә, мамык ясау аппаратына колонкаларны да үзе урнаштырган. Минем тамашаларда берничә буын үсте ди Давид. Аны татлы мамык короле дип йөртәләр. Әлеге номеры белән ул 14 илдә булган. Италиядә талантлар конкурсында да катнашкан. Үз эшемне чын күңелдән яратып башкарам. Тамашачыларга да шатлык өләшәсем килә ди татлы мамык короле. Быел Мәскәү марафонында Россиянең төрле төбәкләреннән, шул исәптән 21 чит илдән 30 меңнән артык кеше катнашкан. Ярышлар Лужники стадионы янында башланып, Новодевичье монастыре яр буеннан, Москва-Сити, Садовый бөҗрасы, Зур театр аша узган. Маршрутның буеннан буена 11 ашату пункты урнаштырылган. Чабышларда катнашучыларның күбесе марафоннарда нәтиҗә өчен түгел, яңа тойгылар кичерер өчен катнаша икән. Не обязательно пробежать на какой-то там. Кешене таң калдырырлык нәтиҗәләр күрсәтү кирәкмидер ул. Иң мөһиме финишта үзеңне әйбәт хис итәргә һәм бурычымны үтәдем дигән фикер белән өйгә кайтып китүдер мөгаен. Быелгы марафонның җиңүчесе Искәндәр Ядгәров. Дистанцияны 2 сәгать 14 минут 37 секунд эчендә үткән. 2019 елда Искәндәр әлеге марафонда беренчелекне алган булган инде. Мәскәү марафоны 2013 елдан бирле үткәрелә. 10 чакрым йөгереп узар өчен биредә профессиональ спортчылар, һәвәскәрләр быелдан башлап балалар да катнаша ала. Бүген Россиядә коллекционерлар, ягъни әйбер туплаучылар көне билгеләп үтелә. Әлеге көн 1950 елдан башлап үткәрелә. Дөньяда төрледән-төрле әйберләр җыючылар бик күп. Гиннес рекордлар китабына кергән Америкада яшәүче Нэнси Хоффман кулчатыр тышлыклары җыя икән. Чыннан да безнең җирлектә дә андый коллекционерлар шактый күп. Мәсәлән, җырчы Эмиль Җәләлетдинов самавырлар коллекциясе белән данлыклы иде. Равил Әби Шәрәфиев күренекле актерыбыз кайчандыр ишек тоткалары җыю белән мавыкты. Ә менә безнең мәрхүм хезмәттәшебез Илфат Абдурахманов фил сыннары, статуэткалар җыю белән мавыга иде. Ә менә Италиядә яшәүче Лоренцо Пессини судан бушаган тартмаларга өстенлек бирә. Иләрендә кунак кабул итәргә, утырып ашарга, хәтта йокларга да урыннары юк, ләкин алар әйберләр җыюны дәвам итәләр. Коллекционер күңел дәвасын һәр чак өзми куймый эзләүче җан диләр. Тупланмасын байыткан саен ул үзен бәхетлерәк хис итә. Тәнкә марка җыючылар бездә шик уятмаса, башка төрле предметларга өстенлек бирүчеләр гаҗәпкә сала. Бүген без аларның берничәсе белән танышырбыз. Сез иртәгезне сөтле чәй я кахвәдән башка күз алдына китерә аласызмы? Юктыр мөгаен. Әмма сөт шешәләрен җыючы коллекционер Стив Уиллер бу эчемлекне гомумән яратмый икән. Ул аны балалар асыгы дип атый. Үзе сөтнең шешәләренә битараф түгел, аның тупланмасында 17500-гә якын төрледән-төрле экземпляр җыелган.
Әлбәттә, бу чаклы байлык ир-атның өенә сыймый. Тупланмасы өчен ул махсус сарай төзи. Сөт шешәләре арасында раритетлар 80нче ел урталарында эшләнгәннәр дә бар икән. Бу байлыкны Стив Уилкер 30 ел җыеп барган. Колай коплар җыючы ханым Ива Дартон өен чын мәгънәсендә музейга әверелдергән. Биредә алма дишәр урында юк. Бүген аның коллекциясендә 56700 предмет бар. Иң кадерлеләре 20нче гасыр башына туры килгән савытлар. Ханым бу әйберләрнең барысын да бик кадерләп саклый. Коллекцияны күрергә теләүчеләрне өенә чакырып экскурсия үткәрә. Филиппин утрауларында гомер итүче Герберт Чавес бала чактан Супермен турында фильмнарны яратып карый. Бу персонаж белән бәйле сувенирлар җыя. Соңыннан гомумән бу образга әверелергә була. Киемнәрен тектерә, берничә пластик операция ясата, зәңгәр төстәге күз линзаларын алып кия. Кешелекне коткару турында уйламый да. Әлегә күп санлы ток-шоуларда гына катнаша. Малайлар курчак уйнамый диләр, менә үсеп буйга җиткәч, бу курчакларны җыеп табаралар әле. Сингапурда гомер итүче 33 яшьлек Ян Сян 6000 Барби курчагын җыйган. Үзенең тупланмасын кунак бүлмәсе диварларына, гардероб бүлмәсе киштәләренә һәм эш бүлмәсенә урнаштырган. Курчакларны Ян 13 яшеннән үк җыя башлаган. Аның бу сәер хоббиына туганнары, дуслары ияләшкән икән. Тик менә кызлар гына аңлап бетермиләр. Әле дә гаилә төзи алмадым ди ул. Пол Брокман өчен кадерле курчак ул аның хәләл җефете. Өйләнешкәннәренә 57 елды. Туйдан соң беренче көннән башлап Пол хатынына көндә күлмәк бүләк итә. Нәтиҗәдә 57 ел эчендә 55000 күлмәк алына. Менә сиңа мәхәббәт. Шунысы кызык, барлык күлмәкне дә ир-ат үзе сайлап ала. Бу бүләкнең яхшы булуында шик уята. Әмма Марго сер бирми, барысында рәхмәт әйтеп кабул итә. Ул аларның һәрберсен киеп карарга да өлгерми. Иң мөһиме игътибар ди ханым. Кабак Мексикада безнең эрага кадәр 3000 ел элек үк билгеле булган. Советлар Союзы вакытында безнең илдә аны басуларда һәм бакчаларда күп үстергәннәр. Кабакта күз күрене яхшырта торган элемент каротиноид күп. Әлеге яшелчә кан басымын төшерә, ишәклекләрне шакардан чистарта. Йокысызлыктан интеккән кешеләргә дә кабак ярдәмгә килә. Хәзер инде бакчаларда күпләп кабак өлгергән вакыт, шуңа күрә лейсен санап үткән шифаларны күрик дисәгез, кабакны рәхәтләнеп кулланыгыз, рәхәтен, бәрәкәтен күрегез. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә кабак кирәк булачак. Соус өчен каймак, сарымсак, яшел тәмләткечләр, тоз һәм борыш, һәм инде итне дә шулай бергә бирербез кабак белән. Кабакны мин алдан чистартып әзерләп куйдым. Без аны хәзер шапмаклап турыйбыз. Табага май салабыз. Мин инде табаны алдан кыздырып куйдым. Һәм кабакны шунда салабыз. Шулай әзрәк кызатыра. Безгә соус кирәк булачак. Бер 3 кашык каймак салабыз. Тоз, борыш дибез. Сарымсак салып җибәрәбез. Укроп турап җибәрәбез. Соуска шулай суда салып җибәрәбез. Менә безнең шундый соусыбыз әзер булды. Итне әзрәк тиябез. Иткә шулай тоз сибеп җибәрәбез. Борыш. Теләге булган кеше аджика да сөртә ала. Табага атланмай салабыз. Шулай безнең алтын су төскә кереп, кабакларыбыз шулай кызалар.
Менә хәзер әзер соусыбызны biz kabak üstüne salabız. Hem 10 minut tımalap pişireriz. Hem indi itimizni bir kızgan tabağa salırga gerek. Менә mayı şulay kaynap tıra. Менә kabak şunday тәмле генә әзер булды. Hem indi itni də şulay salıb gəli. Менә бит ул тәмле ризык. Әзрәк лимон суы сыгып җибәри әле ит өстенә шулай. Һәм инде лимон белән шулай бизәп җибәрик. Тагын яшел тәмләткечләр куйык. Менә хөрмәтле тамашачыларым, каймак белән тымалап пешерелгән кабыгыбыз әзер булды. Аның янында тәмле ит тә бик тәмле булып тора. Менә мин сезгә ашларыгыз тәмле булсын дип әйтәсем килә. Кояшлы көннең яктылыгын, күңелләргә чәчәкләр матурлыгын, шелтерәп аккан чишмәнең сафлыгын мин сезгә иман байлыгы телим. Мырза Шереметьевларның Юрий сарайын икенче Эрмитаж дип тә йөртәләр, һәм монда хаклык та юк түгел. Чөнки әлеге топланмаларда ниләр генә очратып булмый. Алар арасында хәтта крокодил тиресеннән ясалган калкан да бар икән. Әлеге үзенчәлекле күргәзмәгә бергәләп барып кайтыйк. Xudoy һәр нәрсәне саклый. Рус мырзалары Шереметьевларның нәсел гербында язылган сүзләр бу. Ни гаҗәп, еллар үтү белән бу сүзләрнең хаклыгы раслана бара. Данлыклы нәселнең дәвамчылары калмаса да, аларның Эрмитаж тупланмаларына көндәш булырлык ядкәрләре бүгенге көнгә кадәр сакланылган. Аның берникадәр өлеше белән Казан Кирмә музей туйлыгының туп утары музеенда танышып була. Әлеге тупланма бирегә Түбән Новгород дәүләт тарих архитектура музей туйлыгы фондларыннан китерелә. Предметы, представленные на выставке, поступили в Нижегородский музей в 1923 году. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән экспонатлар Түбән Новгород дәүләт тарих архитектура музей туйлыгына 1923 елда китерелә. Аларны Шереметьевларның Юрьев утарыннан күчерәләр. Бүген мырзаларның бу сарае Мари иле территориясендә, ул туристларның яратып йөри торган урыны. Әмма сарай хәзер буш, бераз интерьер бизәлеше генә калган. Төп байлык Түбән Новгород музеенда. Шунысы мөһим, Шереметьевларның тупланмалары Түбән Новгородтан кала башка бер җирдә дә тәкъдим ителми диярлек. Казанга 100 елга беренче мәртәбә урыныннан кузгатылган ядкәрләр китерелә. Тупланманы Мырза Шереметьевлар нәселеннән булучыларның шәхси әйберләренә һәм коллекция өчен чит илләрдән кайтартылган предметларга бүлеп өйрәнеп була. Они демонстрируют главную семейную традицию Шереметьевых – это военное служение Отечества. Беренче киштәләрдә үк сугыш кораллары тәкъдим ителә. Бу очраклы рәвештә түгел. Мырза Шереметьевлар хәрбиләр нәселе. Тупланманың иң борынгы коралы 1710 елларга туры килә. Бу офицер палашы. Ул Түбән Новгород якларында нәселне башлап җибәрүче генерал-майор Василий Петровичныкы. Коралны заказга Голландиядан кайтарткан. Палашның бер ягында патша Петр Алексеевичка «Виват» дигән язмасы да бар. Палаш кирасирский офицерский образца 1826 года. Әмнә бу палаш 1812 елгы ватан сугышында катнашучы Бородино кырындагы бәрелешләрдә көрәшүче офицер Сергей Васильевичныкы. Ул да хезмәтендә генерал-майор дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Коралын якынча 1826 елда Златоуст каласының тимерчесе Иван Бушуевка ясата. Оста палашны кавалерист бәрелешләре күренешләрен сурәтләп бизи. Особое место в коллекции, в оружейной коллекции дворян Шереметьевых занимает оружие, которое принадлежало известному военачальнику второй половины XIX века, генералу от инфантерии Михаилу Дмитриевичу Скобелеву. Корал тупланмасының айырым бер өлеше офицер Михаил Дмитриевич Скобелевка туры килә. Бу әфәнде Шереметьевлар белән бер туган апасы Ольга аша туганлаша. Юрьев сарайында Скобелевка хәтта айырым бүлмәдә бүлеп бирелә. Анда ул үзенең сугыш коралларын саклый. Күргәзмәдә Михаил Скобелевның батырлыгы өчен алган бүләге алтын коралы һәм кылычы тәкъдим ителә.
Экспозицияда Европа, Азия һәм Африканың төрле илләреннән үз-үзеңне саклау кирәк-яраклары, салкын һәм утлы корал үрнәкләре тәкъдим ителгән. Аларны морзалар үз тупланмаларын байыту өчен хәрби походлары вакытында сәяхәт иткәндә инде махсус агентлар аша заказ биреп кайтарттырганнар. Күргәзмәдә Иран, Һиндстан, Непал сугыш коралларын күргә мөмкин. Экзотик предметлардан Фиджи утрауыннан кайтартылган тәпәч һәм крокодил терисеннән ясалган калканнар. Бу предметларның сарайда ни рәвешле сакланганын без шул чор фотосурәтләреннән карап белә алабыз. Күргәзмәнең йөзек кашы декоратив гамәли сәнгать әсәрләре, ефәк келәмнәр, декоратив панно, готик җиһазлар. Аларның һәрберсендә озаклап күзәтәсе, фоторәсемнәрдән табасы килә. Шереметьевлар нәселенең бай коллекциясе экспонатлары белән сез дә танышыгыз. Күргәзмә Тубутары музеенда ай дәвамында тәкъдим ителәчәк. Көннәр төрлечә булырга мөмкин. Кояшлы, яңгырлы, моңсу, салкынча, ничек кенә булмасын, алар булсын. Шуның өчен дә без үзебезне бәхетле итеп тоярга тиешбез. Иң мөһиме, ул көннәр тыныч һәм имин, бәрәкәтле булсын. Саулыкта күрешүләр яссын. Исән сау булыгыз.